2023 жылының 25 октябрінде бүтін дүния Тотар Конгресі, Татарстан Республикасы Мәғариф һәм фән министрлығы, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлығы белән берлектә 6-нчы халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесенә старт бирә. Катнашучыларның яше чикләнмәгән 0+. 8 номинация. Җәлил татар телендә. Фронтовик язучылар әсәрләрен коллектив белән башкару. Профессиональ башкаручылар. Жәлилчеләр. Фронтовик язучылар. Жәлил рус телендә. Муса Жәлил шигырьләренә җыр. Жәлил дөнья халыклары телендә. Бәйгедә катнашу бушлай һәм ирекле. Бәйге дистанцион форматта 3 этапта уза. Беренче этап тәкъдим ителгән видеоязмаларның нигезләмә таләпләренә туры килүен тикшерү. Икенче этап жюри тарафыннан эшләрне бәяләү. Өченче этап онлайн форматта видеоязмаларны карау һәм җиңүчеләрне билгеләү. Җиңүчеләр бәйгенең гала-концертында катнашу өчен чакырылачак. Гала-концерт 2024 елның февралендә Казан шәһәрендә узачак. Катнашу өчен бары тик шигырь яисә җыр башкаруны видеога язырга. Бөтен дөнья татар конгрессы рәсми сайтындагы электрон гаризаны тутырырга һәм кирәкле файлны беркетергә кирәк. Тулырак мәгълүмат Бөтен дөнья татар конгрессы рәсми сайтында.